моңа кадәр сөйләгән әйберләрнең берсе дә дөрес түгел иде дидегез. Минем даже аны кызым да белмейді. Дали понятен, что он меня зурга җибәрергә ярамый. Всегда ведь блогерларның эше шундый, ул миңа кирәк иде хайп. И шуны сөйләгәч мен шундый рәхәт булды. И шуннан безнең аралар суынды инде. Потому что меня предала, меня алдадым. Теге конфликтларны бутырасым килмәй, кычкырышабыз, акырышабыз, кырык кипит, теге бурный роман. Бүгенге көндә менә ул ялган белән бардым бит. Ул ялган күпме кешене бәхетле итте. Бүген бездә кунакта блогер, бизнес турында бар нәрсәне дә белүче, бәхетле әни һәм бәхетле хатын. Миләүшә Зарипова. Миләүшә апа, исәнмесез? Исәнмесез, Талия. Ничек хәлләр? Ул да гел. Дөресен генә әйткәндә, без инде Миләүшә апа белән таныш. Һәм ул миңа инде интервью биргән иде. Без Миләүшә апа турында зур гына фильм ясадык. Һәм хәзер дә менә аның тарихын белмәүчеләр өчен без өзек куячакбыз. Бала чагыннан тормышы авыр була аның. Башта әти-әниләре аерылыша, аннары әнисе вафат була. Миләүшәне әбисе тәрбияли. Авыр, ярлы тормышта яшисә дә физик яктан тулысынча сәламәт була. Зур хыяллар белән яши. Ләкин бер көндә дөньяның асты искә килә. Башкирия кайтканнан шул аварияга эләгәм. Томан кебек, мин күземне ачам, бөтен дөнья аппак, аңламыйм ул вакытны. Мин әзрәк киемнәрне, кискәннәрен хәтерлим. Авария безнең КамАЗ астына барып керде, дигәндә такси сүрде, мин шулай исән калдым. Разрыв спинного мозга полностью. Короче, это понятно было, что аякка басмый. Миләүшә Зарипова үзенең коляскага эләгү тарихын 20 ел әнә шулай сөйләде. Әмма күптән түгел ул бер нинди дә авария булмады, мин дөресен сөйләргә әзер дигән игълан белән чыкты. Күптән түгел сез социаль челтәрләрдә, сторисларыгызда мине шаккаттырган һәм бик күпләрне шаккаттыргандыр. Чөнки сезнең бу вакыйгагыз турында бик күпләр белә. Сторис куйдыгыз һәм сез анда яздыгыз. Мин моңа кадәр сөйләгән әйберләрнең берсе дә дөрес түгел иде. Мин инвалид коляскасына башкача эләктем дип дидегез. Моның кайсысы ялган? Моңа кадәр сөйләгән вакыйгама яисә менә хәзер Инстаграмда, социаль челтәрдә сөйләгәнеме? Менә именно соңгы Инстаграмда сөйләгәне дөрес. Беренчесе дөрес түгел. Мин моны дөресен генә әйткәндә, ахырга кадәр уйлаган идем, бәлки сез моны хайп өчен ясаганмындыр дип, да? Ниндидер челлендж, сезнең бит ул вакытта челлендж бар адыр. Һәм мин аны уйладым, шул челлендж кысаларында ниндидер менә шундый эшләнергә кушылган эштер инде бу дип. 3нче курста без ул кызлар белән аралашып йөрдек. Анда менә күп кеше нитте бергә укыган дип, без бергә укыган кызлар түгел. Менә шул кызның егете миңа карап йөри башладык. Менә шушындый безнең конфликт китте. Ул егет меня марттан йөргән өчен булар теге русча гына әйткәндә отомстили инде получилось. Безнең подъездга кирдек, короче, инде без алар белән шуннан әйдә, шул безгә менәбез дип алар мине өйнәп китте инде бу как раз Дербышка ягында инде ул. И без менеп киттек инде. Шуннан как раз 2нче этажда менгәндә безнең уже конфликт китте. 2нче этажда. Конфликт китте, 3нче этажда без как раз алар белән хайрангына эләгешеп киттек инде. Анда тәрәзә ачыгы. Без анда хайран баштан иттек. Алар мине этеп төшерделәр. Мин аларның үзендә хайран сугыштык, biz анда хайран булды. Аннан аның 3нче кызы килеп, алар өчәүләп менә шайтып бәрделәр, короче, аттылар. Мин үземне аңымны югалтмадым бит инде. Мин үзем теге ятам, теге аяклар эшләми сразу. Аннан соң аңымны югалтып, потом очнулась опять инде. И меня скоро чакыртып, уже мен скорыда уже белмим толком, потому что авыртудан не аңымны югалтып алам инде. Аннан соң больниста әзрәк шулай булды. Тәнге якта уже мен уже полностью очнулась. Врачка керде, мин әле аңламадым бит инде, что мен басмаячагым теге вообще күз алдыма да китермәдем. 2 көндә үтмәде. Булар килделәр минем янга. Кыз килде башта бит инде. Шуннан соң әтисе килде инде. Дали понятен инде, что меня зурга җибәрергә ярамый. Миңа килде следователь. Следователь нәрсә кирәген миңа диктовать үзе. Что мне надо было писать. Вот, мин аның диктовкасы буенча язып җибәрдем. Ул вакытны ни өчен әйтмәдем мин аны? Әтисе, высокопоставленный начальник, алар инде әйттеләр, как бы юк итәбез дип инде. По-любому судка бирсәң дә проиграешь, по-любому ул вакытны судка бирергә акчасы да юк, адвокатка аның 1 тиен
да юк инде. Мен барыбер проиграли, балар все подкупили ба. Минем әтием дә әйтте, балам, ничек итеп әле укысың бар, ничек итеп алга таба барысың. Да, алар материальный какой-то сумма белән булыштылар инде. Материальный бирделәр, күпмедер институттан җитләр, күпмедер алар булышты, но күп түгел, күпмедер булыштылар инде. Шуны белән безнең авызны томалап куйдылар. Мен мына Мен аны башыма сыйдырады алып, чөнки теге ул вакытта да бит инде без озак кына фильм ясадык. Мен шуңа күрә бит ул менә историяны мен сезгә аны менә авария җиткәч, мен анда 40 кистем. Күрәсез, аны теге психологлар булса бәлки аңларлар иде. Менә мен бит аварияны реально сезгә тасвирламыйм бит мин. Мен анда тасвирлай алмыйм, потому что этого не было инде, булмады. Но шулай калды. Иң беренче передача менә Лейла Дәүләтова килде дә, мен аңа сөйләргә әзер идем бу историяны уже, потому что күпме еллар вакыт узган. Ул миңа әйтте: "Ну давай син белән бит инде авария булды, давай сөйлә", ди. Мин вот шунда да булды дидем дә, менә шуның белән калды ул. Безнең ни булды бит инде, нәрсә дип әйтим. Батыл түгел, нәрсә күп алдым бит инде Инстаграм өчен. Миңа ул аның өчен ул миңа кирәк иде хайп. Да, на какой-то хәзер аудиторияны алып барыр өчен кешегә кызык түгел. Кешегә кызык шундый, или син үләсең, или син как всегда бит блогерларның эше шундый. Надо кешеләрне удивить. Менә мин аны озак уйладым. Минем даже аны кызым да белмейде. И барыбер күңелгә кырып тора иде. И шуны сөйләгәч миңа шундый рәхәт булып китте. Сез бит аны, мин аны ни өчен теге бәлки бу дөрестә түгел дип уйладым. Чөнки сез аны кыска гына сөйләдегез дә. Меня сөйләдем дә, открыла, и все, как бы инде, все, анда тагын нәрсә сөйлисең инде, мин аны тасвирлай алмыйм бүтәнчә инде. Ул кызлар белән нәрсә икән хәзер белмим, но мин аны потом ишеттем инде. Тормышы бар, берсе үлгән, берсенең тормышы барып чыкмаган, бу кредитлары бик күп дип инде шул. Ну, җенне тормышта тормый дип генә ишеттем. Ул әле генә шуны язгач кына үзләрен танып, шулай гына ничектер кышар кылы гына ишеттерделәр аны миңа. Мин аларны бүтән эзләмәдем дә. Миңа ул кирәк тә түгел иде, чөнки әйттеләр бит инде, потом аны артыннан йөрсәң, хәзер аны не докажешь та инде. Хотя это бөтен документлар бар, но опять-таки минем бөтен собственноручно язылган әйбер бар. А мин аны не докажу, что это вот кем әле ул шулай яздырган. Менә бу милиционер шулай дип язган, мин аны бит не докажу. Ул бит, во-первых, мен үзем юрист буларак әйтәм, ул мине базга тотып нитмәгән. Как бы да, миңа угрозы были, миңа не до этого было, но әйттеләр инде булышабыз, мин сезне аякка бастырабыз диделәр. Аларның вот это была, без сине аякка бастырабыз диделәр. Димәк, сез беренче чиратта инде куркып, заявление язмадыгыз. Икенче чиратта менә шул сезгә барыбер ниндидер финанс ярдәм дә кирәк булгандыр. Әлбәттә, анда акча мәсьәләсе бик не иде инде, шундый стипендияга менә шул безнең институтта укыган кызлар җыеп булыштылар бит инде анда. Леша апа, мин әле дә киләсе сорауга күчәм, чөнки минем башымда анализ бара. Теге бәлки үзем интервью алмаган булсам, мин моның кадәр реакция булмас иде, ләкин теге ул вакытта шул кадәр бу тарихка, әлеге вакыйгага үтеп кирип, һәм менә булмадымы, психологлар бит әйтәләр, менә мәсәлән, без бер үк нинди дә булса вакыйганы сөйлибез икән, без инде аны икенче тапкыр сөйләгәндә, теге ничек булганын сөйләмибез, әмма соңгы тапкырдан ничек исебездә калдырдык. Үзегез дә менә бу авария турындагы тарихны ничә тапкыр сөйләп, үзегез дә аңа ничек ышана башламагыз? Юк, ышана башламадым инде. Юк, ул минем өчен бик авыр тема. Ул минем тормышымны урталай бүлде. Хәзер бүгенге көндә мин ул кызларны теге гафу иттем. Мин аларга даже благодарна. Ул вакытны алар булмаса, шулай әйтмәсәм, мин Казанда да калмас идем. Мин авылга киткән булыр идем, какой-то авылда укытучы булып эшләгән булыр идем да. Мин барыбер Казанда калмый идем. Мин потому что Казан миңа ошамый иде бер грамда. Менә шул вакытны мине мәҗбүр итте шушы коляска монда калдырырга. И коляска мине күтәрде бүгенге көндә тормышым шушы коляска, шушы кызлар аркасында уже бара. Какой-то степень мин аларга благодарна. Вот мин вообще что тута белмим бер кешегә дә. Мин бер тузып могу кычкырышырга, мин барып багын ярты сәгатьтән бешергә. Вот мин ашу тута белмим кешегә. Мин шуңа күрә ул вакытны ашуым булды, 5 ел булды. Да җыладым инде. Анда авыр вакытлар булды инде. Әйтә алмыйм, больниста яткан вакытларым. Ул теге шул хәтлем гынайга батып яткан чакларым да, ул вакытларны рәнҗидем, да булды җыладым. Бик каты җыладым анда. Больниста ятканда алар турында уже уйларлык нәем булмады. Анда ничек институтны бетерим, ничек итеп аннан өйгә кайтам, ничек итеп тормыш корырга. Ул бит бөтенесе мин бер үзем калдым бит инде. Туганнардан поддержка юк, беркемнән поддержка юк. Әти салгалы бит инде. Ул шундый замана ишинде ул теге, авыр замана бит ул. Хәзер дә алай куркытып битмәсләр я, хәзер Инстаграм, хәзер бит бөтен нәрсә бар. Это же можно открыто вот это все идти. А ул вакытны юк иде ул.
юк. Хәзер дә аны булыр иде. WhatsApp-ка куеп, Instagram-га куеп, это публиканы күтәреп, хәзер бит кеше шулай эшли. Это можно было делать. Ул вакытны кая, син бер үзең больниста ятасың. Ни телефоның юк, бер ни юк. И син неде ятасың, кроватьта. Әйләнә алмыйсың да, быякка да әйләнә алмыйсың. И ты лежишь, вот шуңа күрә инде. Әмнә ул кызлар килде дидегез. Аннары алар Бүтән килмәделәр, юк. Һәм безнең бүген тапшырубыз маршрутка дип атала. Без маршрутыбызның беренче ноктабызда. Без хәзер Чапаева 12 адресы буенча һәм монда элек коммуналка урнашкан булган. Чапаев урамы 12, Чапаев урамы 12 адресы буенча урнашкан күп фатирлы йорт кайбер мәгълүматлар буенча 1957 елда төзелә. Кирпеч бина 3 каттан һәм 2 подъезддан тора. Кайчандыр бу йорт халәте начар булу сәбәпле сүтелергә тиеш булган, ләкин реконструкциядән соң биредә әле дә кешеләр яши. Ә урам исеме гражданнар сугышы герое Кызыл армия дивизиясе башлыгы Василий Иванович Чапаев исемен йөртә. Ул Россиядә гражданнар сугышы чорының иң танылган тарихи шәхесләренең берсе дип санала. Бу 3 катлы бит инде Сталинка йорт. Бу йортны миңа алып бирде абыем. Мин Балистан бит инде кайттым шушы әтинең йортына. Абыем ул вакытны өйләнгән бит инде. Эшләмәле квартира алды да без анда күчтек барыбыз да. Күчтек тә безнең килен белән конфликт китә башлады инде. Шуннан мин абыема әйттем инде. Мәйтә миңа бер бүлмә алып бир. Ул миңа алмыйм, акчам юк ди. Мин анда бәлки торырга да риза булыр идем. Ул 3 бүлмәле квартираның кухнясы зал белән бергә иде. Ти белән икебезне бер бүлмәгә алар тыгып куйдылар. И ул 9 квадратный метрда монда әти ята, монда мин ятам. Но мин аның белән бер бүлмәдә тора алмыйм бит инде. Квартира алганда абый әйтә инде миңа. Сине прописканы төшерә кирәк ди. Заявление язды, Башкирия кайтып китәм дип. Чтоб сине бөтен җиргә документларны һәмисен йөртә алмыйм. Син бит инде коляскада ди. Заявление яздым, Башкирия кайтып китәм дип. Ул акас шуша мине долядан чыгарып аткан икән инде. Прокурорга шалтыраттым да яздым. Шуна прокурор килде, өйгә килде. Мин дип бүген үк сине судка биргән, аны судка биррим ди. Мин ди шул хәтлем вот взялся бы инде. Но ул сине базга да ябып тотмаган, бер җирдән итмәгән ди. Синең абыең ул эшләгән дөрес ди. Ну, как бы подпись вот это, ну, менә теге кызлар. Әйе, теге кызлар да шулай иттеләр бит. Бу да шулай бит инде. Прокуратура миңа отказ бирде, мин алдына судка бирдем инде. Но мин аны беләйдем, что җиңә алмаячак. Но мин хотя бы теге тигез урыннан кузгатырга инде. Но судка барып җитмәдек, абый әйтә, мин сиңа бер бүлмә, акча бирәм ди инде. 120 мең чыга инде анда бер доля инде. Шуна мин әйтәм, ярар, 120 меңгә әйтәм, бер бүлмә табып бирегез, мин риза, пожалуйста, әйтәм. И алар эзли башладылар, бүлмә юк. И шушында 170 мең тора иде ул. Аның эше менә жалко кирип булмый, аның эше бик начар инде. Андагы шакшылык, андагы таракан ясы, андагы ул ванныйлар, теге элекке Сталин заманында калган чиләкле ниләр, колонкалар. Ул ванный, менә шушындай ак булган ул качандыр. Ул менә шундый карага әйләнгән иде, мусор. Мин сиңа валлахи дип әйтәм. Жалко ул вакытны юк сотовыйлар. Менә сотовыйлар булса, мин бүген көндә миллионник блогер булыр идем ул таракан ясында. Күрсәтеп, менә шушы ише күрше белән кышкышканны күрсәтсәң, кешегә бит ул кызык, мин миллионный блогер монда яшәп ятмасым инде, анда күптән бул. Ремонт ясадык, шундый холодильник бирдек, подружкам, әниемнең подружкасы бирде шундый мебельләр бит инде, шулай дип мин монда яши башладым инде. Но беләсезме, мин монда күчкәч иркен сулап куйдым. Потому что дегендә бик каты уже 3 ел, 4 ел шул бик каты кыйсыттылар. Айрым ашыйдырык, теге айрым бөтен нәрсә айрым иде. Даже посудаларны яшереп куйдылар, холодильникларны ярамый иде, бер нәрсә куярга ярамый иде. Даже дивандагы подушкаларны алып аттылар. Шулай мендәр куеп утыра идем, залдагы шундай не. Үземә телевизор алып куйдым мин анда, монда күчердем потом инде. Шул кровать алдым үземә, кроватьны даже алтартып алдылар. Ну, короче, шундай каторгага мин интләрендә, не знаю, может быть, теге үзенә кусалсын дип ниткәннәр микән, хәзер үлим инде, менә теге иногда уйлап куясың бит инде. Нәрсәгә шулай эшләгәннәрен белмим. Ник шулай каторга тыкканнарын инде. И вот шулай итеп, монда күчкәч, миннән дә бәхетле кеше юк. Таракан ясы булсын, акырып торган күрше булсын, мен хотя бы күршеләр инде әйтләр, син монда 12нче кеше беләсеңме соң диләр. 12 кешене ул выживать иткән күрше хатын ди. Мәйтәм, мине выживать итмәс, минем барга урыным юк мәйтәм. Менә монда күчкәч сез аннары грузоперевозкада эшли башлыйсыз. Беренче еллык түгел инде ул. Излим иде эш, излим пенсия ул вакытны әз коммуналка алда хәтеремдә 600 рублей, 650 сум. Минем пенсия ул вакытны 3-4 мең иде.
ашарга минем калмыйдыр теге алсаң анда нәрсәдер алсаң шул коммуналка китәдер иногда 2 айны бергә түли торган инде теге акча җитми инде ул нәрсә инде 3000 кала ашарга бит инде әле тегесен дә аласы килә мостан кием турында сүз дә юк инде эш эзлим шуннан мен диспетчерлык булып урнаштым мен көненә 100 сум түлиләр 50 сум шулай эшләдем ну эзлидим көн ул вакыт стационар ул вакытны әле ни моторолалар чыгана башлаган и шулай итеп килеп чыктым инде шул Сергей дигән бер мужикка инде и ул миңа килде да и моторолалар калдырып шулай иретеп шулай эшкә калдырды инде шулай итеп ирәндем эшли башладым инде бер ай эшләдем 3000 зарплата куйды но анда опять-таки иртән 7-дән тотынам төнге 12-гә хәтлем бит телефон туктап тормый и мин подружка шалтырата тегеләргә акыра башладым нервный срыв киттем инде аларга әйтәм әйтәм звонишь үзем дә потом әллә нишләп китәм инде шуннан әйтәм тукта Миләүшә булай булмый мин Сергей ачытным әйтәм миңа выходной бир или әйтәм зарплатаны күтәр 5000 әйтәм мин болай итә алмыйм 3000 ул вакытны тоже бит минем бит пенсия 3000 4000 почти монда почти как пенсия бит инде ул но әйтәм мин нервный срыв уже әйтәм минем башлана ул күтәрмәде инде но потом мин чумара ясый башладым инде диспетчерлар теге не алып 50 рубльда нитеп инде шул 1700 ясадым инде мин чумара и шуннан ярый аны кызлар килеп өлгерделәр бер кыз шалтырата сине Миләүшә тотканнар в смысле әйтәм кая тотканнар анда сиңа газелислар килә торган булган ди Зөһрә шалтыратып әйткән ди сиңа ди Сергей зарплата бирдем әйтәм әле биреп кенә китте уф ты Аллага шөкер биреп киткән хәзер сине монда доложить аңа ди инде и Сергей шалтырата зарплатаны әйдә ладно эшлә ди инде август айында ди сине август айында эшләтеп кинуть кайтат ди инде калкой анда тизә телефоннарны җитендә итеп бирдерттем мин аны и шуннан менә 1 август итеп 2000 ел 1 августтан башлап эшли башладым мин анда 16 ел эшләдем 16 эшләм 1 айда зарплата 30 мең булды. Үзегезгә эшли. Әйе, үземә 1 айда 30 мең зарплата, 2 айда 60 мең, 8 айда мин уже менә монда Чапаева 24 да 2 бүлмәле квартира алдым. Безнең икенче ноктабыз бу шулай ук Чапаев урамы. Ләкин инде 24-нче йорт. Чапаев урамы 24. Ресторан, моторлык салоны, медицина үзәге, күңел ачу, мәгариф һәм мәдәни оешмалар. Кыскасы уңайлы тормыш өчен кирәк яраклар и янда. Чапаев урамы 24-нче йорт шундыйлар рәтенә керә. Әлеге йорт 2007 елда төзелә. 6 катлы кирпеч бинада 10 подъезд һәм 160 фатир урнашкан. Бүгенге көндә ул күп фатирлы йорт буларак кулланыла. Бу квартирага сез коммуналкадан күчәсез, монда инде сез беренче үзегез эшләп тапкан менә шундый зур акчалар бизнеска килгәч, менә бу урын турында да эшләп китегез барыбер бит инде беренче менә шундый тулайым сезнеке. Иң беренче эшләгән акчаларны бит инде исраф итмәскә тырыштым. Барыбер теге җыеп бара идем, уже эшли башлагач бит инде әкрен элек бит инде бик популярный иде ул шул теге долевойга кереп, акча саласында төзегәнен көтәсен дип. Мин шул паспортны алдым да, шушы кем төзүченең начальнигына бардым. Ул вакытны кулымда инде, әле күптә түгел инде мә акчам бар инде, просто беренче айда ук бардым инде. Шулай дип барып, договор төзедек инде. Ул миңа әйтә, менә шул бер елда төзеп бетергәнче уже син моны түләп торырга тиеш. Точно нитәсен бит бетерәләсәме? Ем әйтәм. Курыкмадыгыз? Курыктым инде. Барыбер әйтәм, ярар нәрсә булса шул булыр. Ятып калганчы атып калыйм дип, рисковать иттем инде. Шуннан менә эшлим, күпме җыела китерәм, 10 мең дә җыелса, 20 мең дә, 30 мең дә, менә күпме эшлим, көнгә китерәм, көндә тегеңә барам инде, шулай дип салып барам инде. Шулай итеп, бу дом төзелә, күрәм, көн килеп карыйм, ул вакытта машина юк бит инде, җыяу киләм, карыйм, китәм, төзиләр. Теге йөрәк яна. Әзрәк тынычланасыз. Әйе, шулай итеп түләп бетереп, моны бирделәр, сдавать иттеләр, шуннан соң бит инде газны биргәнен көтмәдем. Все-таки туйдым ул коммуналкадан. Да, электрический чайник алып, мин монда все-таки уже теге электрический отопление куеп, все-таки күчәргә булдык. Инде без монда инде беренче иптәшем белән күчтек уже без аны белән соңгы елны коммуналкада бергә тордык. Шулай итеп үзебезнең квартиралыбыз булдык. Беренче ирегез турында сөйләшеп алыйк. Кая һәм ничек таныштыгыз сез? Без таныштык телефон аркылы. Иптәш кызым бер дә шалтыратып карады диде дә, шулай шалтыратып карадым да, сөйләшеп киттек дә, и шулай таныштык. Менә ул Әлмәттән иде. И шулай итеп ул килде. Казанга коммуналкага инде. И шулай сөйләштек, әйдә торып карыйк. И аннан соң ул күчеп килде монда инде. Күчеп килде дә, мин ул вакытны инде квартирага долевойны почти түләп бетереп ята идем инде. И вот шулай итеп без уже коммуналкада 1 ел тордык инде аның белән. Бер интервьюда сез әйтәсез, мин яратмыйча кияүгә чыктым дисез. Шуннан да баштан ук
яратмадыгызмы? Юк, ярату булмады инде ул. Миңа иң зур максатым бала табу иде. Мин шул максат белән чыктым. Ну, анасың еләшәсең инде ул начар кеше дип әйтә алмыйм, начар кеше булмады ул. Без теге 16 ел бергә тордык. Начар кеше 16 ел бергә торып булмас иде. Әле бүген бер танышым килде дә, сөйләшеп киттек тә, әйтәм, икенче бала тапкан булсам, бергә торган булыр идек. Монда инде Галия үскән иде инде, шулай итеп ул бала кайтасы килмәде, и шулай итеп аерылдык инде. Менә сез комплекслар дидегез, шул вакытта менә беренче фильмыбызны төшергәндә, беренче интервью алганда сез миңа генерал да кулымны сыраган иде дисез. Ләкин ул генерал ул коляскада булган. Әйе. Һәм юк, мин коляскадагы кешегә кияүгә чыкмыйм дидегез Ул сез. вакытны мин уже принимать иткән идем үземне. Мин мәликә фотоларны карасам, бөтен фотолар шушыннан. Коляска бер җирдә дә юк. Мин бу коляскада үземне менә коляскада кабул иткәч кенә уже үземне уверенно тота башладым. Әлбәттә дә теге комплекс булса да мин аны максат итеп куйган идем, 2 инвалид тора алмыйдыр дип ничектер уйлыйдым инде. Хотя мин иптәш кызларым тора, нормально яшиләр. Менә ул вакытта сез әйткәч, мин ого дип уйлап куйдым. Менә барыбер бит инде теге һәрбер кешенең нинди дә булса комплекслар бар. Һәм кичкенә генә комплекслар булса да, хатын кызлар чисты ябылып бетеп, менә мин бер кешегә дә ошамаячакмын, мин кияүгә дә чыга алмаячакмын дип. Сез ул вакытта миңа сөйләгәч, менә миңа Минем андый комплекс булмады алай теге. Ну, комплекс бар иде менә коляска белән бәйле инде, әлбәттә, ләкин бу бит барыбер менә как колясочниклар өчен зур комплекстар бар. Ул хәзер менә колясчиклар күп. Ул вакытны урамга чыгарга да яла идем. Менә абый белән тордым мин ничә 4 ел. Мин урамга чыккан дип уйлыйсызмы? Мин 4 ел квартирада яттым бикләнеп. Анда 3нче этаждан кем менә төшә? Бүлмәдә бикләнеп ята идем. Конечно, ул комплекс була. Если әкрен-әкрен чыксам, ул комплекс биткән дә булыр ия. Вот, но шул баравы матюшында мин менә үземне кабул иттем. Анда килеп кергәч, теге күп инвалидларны кергәч, анда теге берсе теге шундый тормыш белән яшиләр, Мерседесларда йөриләр. Мин инде карыйм, о, миңа мәктәп бу машиналарны светит, кай монда Мерседес йөрдерим ул вакытны. Главный квартира булса инде, самый главный дип уйлый торган идем менә мин шул вакытны инде. Мерседесы да булды, квартирасы да булды. Аллага шөкер. Һәм сез беренче ирегез белән озак кына торгач, инде бала тапкач, сез инде ул бала табуны да сер итеп кенә табасыз. Менә шуның турында да сөйләп китегезче. Мин әйттем инде бала табасым килә дип. Ул әйтте 2 елдан соң диде. 2 елдан үтте дә мин ну давай апкайтуга инде әйттем инде ул юк диде. Ну бәлки курыккандыр да, сүзем юк ул тем более миннән оларак иде инде ул төпле карый иде тормышка. Теге җиңелчә генә карамый ул. Курыккандыр бәлки. Мин теге осуждать итмим. Мин инде теге хитрый юлларны эзлидерим инде. Вот шуннан соң мин аңа инде әйтмәдем, шундый теге принимайтым. Как будто мин дә не хочу была. Ну бара тормыш бара шулай инде. Без ялтыра киттек Таиландка яңа ел каршыларга. Мин аңа хәтлем барган идем врачка. Миләүшә синең башында вот это бизит синең ди. Син давай бу турда онут ди. Бар ял ит Таиландта, бар ял ит ди. Мин врач әйтә. Врач әйтә. Шулай дип син реально зациклена на этом ди. Теге уже күренеп тора ди. И шулай дип мин шулай әйттем. Короче, без алдык путевка и киттек Таиландка инде как раз. Таиландка киттек, яңа елны каршы алдык. 10 январга хәтлем без анда булдык. И мин кайтканда уже сиздем инде мин уже беременна була. Мен курсаклап кайттым яннан как раз Таиландтан инде. И вот шулай итеп кайттым да йөгереп врачка бардым инде. Мәктәпне курсакка куям беләсең дип. Мен чувствую. Уф, интересно син Миләүшә ди. Әйтә торып карыйбыз дидем. Ну давай. Ну да, беременна ди. Әйтәргә кирәк дип әйттем. Давай иптәшемә син әйтәлем әйтәм. Шулай итеп бу кирде инде. Кирде шулай итеп әйтте. Ну что мы беременна ди инде дип әйтә. Ладно ди. Он тыныч инде. Решим диде дә бешеп китте. И шуннан безнең аралар суынды инде. Шул менә шушы көннән башлап безнең аралар суынды. Нәрсә белән бәйле булды? Сез Ну потому что меня предала, меня алдадым. Потому что мин бала таптым. Хотя бүгенге көндә алар Алия белән бик дуслар. Ул аның Алиядан да башка бүтән бер якын кешесе юк бүгенге көндә. Аерылгач бит инде бу квартираны мин аңа яздырдым. Алияның бу нидә Алияның мәктәбе каршында бит инде. Монда Алия биҗәүгенә кирип йөри. Вакыты булган саен әтием дип укырып чыга. Теге кайчан кергәннәрне дә белмим. Ул әйтә әтием киттем. Ярар кызым, давай мәктәп шулай итеп менә ул килеп йөри инде. Аралашсам
теге бездә андай котырту дигән әйбер юк. Мин алай бөтенләй генә дә яратмыйм. Ул да котыртмый, бездә андай әйбер юк. Алия инде аның иң кешесе, иң якын кешесе хәзер ул менә, наверное, ул хәзер благодарендер дип уйлыйм инде. Мин бик каты бала теләге, мин аны әйтеп бетерә алмыйм. Минем өчен ул бик зур максаты инде. Менә бүгенге көндә дә минем теге иң зур куанычым Алия. Хәзер Алия инде үскән булган кыз, шибәр күз тимәсен. Хәзер сезнең нинди араларыгыз? Менә сез барыбер теге усалрак аниме яисә сез дус кызлар булыракмы? Өнизем усал аны да, усал. Мин акырмыйм, мин бер генә кайып кына карыйм. Бер карыйм, ул аңлый нәрсә эшләргә кирәген. Барады. Минем әбием шундый иде. Нәкъ әбием миңа акырып тормыйдыр, бер генә бурлык кадәр. Ага, всё понятно, барып шитергән. Бу да шулайрак. Но ул яктан менә мин бик рәхмәтлемен. Без Алия белән подружкалар кебек. Ул бүтән сирен миңа сөйли ул. Менә мин үзем искәндә хәтеремдә мин әбигә, әнигә мин бер сөйләмидем. Ул элек дикирәк булган бездер инде ул. Ә хәзер Алия бөтенесен сөйли ул. Бөтенесен сөйли ул, энәсеннән җибенә сөйли ул. Менә ул шул хәтлем ярата общаться итәргә. Ул шул хәтлем гелмин, ул реально подружкасы итеп нитә ул. Менә ул вакытта сөйләшкәндә сез әйткән идегез, ул миннән уялмый, ул минем кибеткә чыга, дип әйтә. Менә ул теге яшь бару белән барлыкка килмәдеме? Уялу хисе Аны ничектер? вообще уялуы. Ул беренче яшь, бер яшьтән үк бит инде. Менә магазинга без бара идек инде. Кешенең балалары идәнгә ятып, яталар, окралар, бакралар, магазинда эзлиләр, теге әйбер кием карамыйлар, алар бала эзлиләр. Мин наоборот, мин кием карыйм. Алия ябышкан ул койрык кебек. Әлдә шулай бер караса, әнием дип кенә тора. Менә лишь бы минем поле зрения югалмаска тиеш. Мин аны конечно бик курыктым инде. Мәктәп бу садикка барга ширар әле аңламас. Мәктәпкә барга шиялар инде. Юк инде ул мәктәптә аны бөтен класс кызлары мине күзәтәләр, алар минем дуслар. Миңа туган көнгә килгәч, безгә килгәч, алар минем белән Алия белән күбрәк каралашалар. Аның дус кызлары Миләш апай, вам, наверное, тяжело, да, дип шулай дип инде алар шунда кызыклар аның классташлары. Аның әниләре бөтенсе безне карап баралар бит инде. Бәлки шуңадыр да инде. Ирегез белән аерылышкач, сез бу квартираны аңа биреп калдырасыз. Без инде бу квартирадан соң инде бөтен йорт төзедек бит инде. Аннан соң без инде нежилое помещениелар алдык. Теге сдавать итәбез бит инде. И аерылышканда мин әйттем инде менә шушы квартираны мәйтәм әйдә язып калдырам дип риза диде инде. И вот шулай. Сез салган өйдә калдыгыз, ул квартирада калды. Ул миңа конечно башта әйтте, бәлки ди торып карарсың да ди, кире кайтырсың, мин монда торып торам, бар аны белән торып кара диде ул. Шулай дип әйтте. Мәйтәм юк. Мәйтәм мин квартирадан чыкмыйм. Вот. Аның белән торып кара. Айнур белән. Айнур белән торып кара ди инде. Айнур белән сез танышасыз, әле ирегез белән аерылышмаган булганда. Без бергә идек, аерылышмаганда без аны танышабыз. Вот, танышабыз апрель 9-нда. И шул хәтлем без анда резко решение принимаем, и без июньдә уже бергә тора башлыйбыз. Менә шундый теге тормышның астын өскә китереп менә шулай ясадык инде, короче. Айнур сездән ничә яшькә яшьрәк? 7 яшькә. 7 яшькә. Менә бу бит шулай ук менә комплекслар теге коляскадагы хатын ир таба алмый дип беренчесе, икенчесе балалы хатын ир таба алмый дигән стереотип. Монда теге сез бит инде ул вакытта сез барыбер сезгә ничә яшь иде? Ну, так, миңа 42 була инде. 40. Сез танышкан вакытта 42 яшь. Бу шулай ук инде ул яшьтә ир табып булмый дигән категорияга кертәләр үзләрен хатыннар. Һәм менә бу бөтен стереотипларны сез бозып мәш китереп Айнур белән танышасыз. Танышу тарихы сез ниндидер корпоративта очрашасыз, сез аны үткәрәсез һәм инде Айнур монда звуковик була, диджей була. То минем Миләш апа еще. Миләш апа, алар шул хәтлем теге с осторожностью меня бит ул әле сөйли, әлдә сөйли. Анда говорит, курсынга кергәндә курка дип син усал бит. Миләш апа дип кенә йөриләр. Менә хватит мине Миләш апа дип әйтергә дип менә. Ничек инде Миләш апа, ничек инде ул дип менә шулай. Ул даже аның мыслях не было, что без шундый роман раз теге закрутится дигән. Ул сезгә беренче шадымы, яисә сез аңамы? Ул миңа беренче шады. Ул әйтә, мин дә шад, ну мин курыктым ди, какой анда сиңа якын килергә тышлы ди. Мин ди мәңге килеп үзем мәңге таныша алмас идем ди. Мин куркырым ди, мин урап узырым километр лучше дип әйтә инде ул. Ул шулайрак ди. Улыгайган сайын киягә шыграк авыртлар бит инде, ме? Самом деле ул теге
очраша, ул теге бер-береңә яланып бетәсең. Анда бит ул резко, понимаешь, әле монда кровь кипит, теге бурный роман, шул вакытны мәш килеп тегесен озатасың mesela. Ты күчәсең, әле ул Казанга күчеп килде. Кычкырып сөйлим, Ул монда тора. Без шунда качып кына төшерәбез. Ул монда мыштымакта тора. Ул Казанга килде, а бонса күчми, нәрсәдер суза тегесе монда күчә алмый. Анда кызыклы хәлләр булды. Бу теге бразильский сериалның ничәнчедер сериясе була алыр иде. Хәзер менә Айнур белән инде барыбер ничә ел үтте сез бергә. Менә хәзер дә менә шундый теге бер-береңә приживаться итеп, инде ардың, ниндидер бытовуха гаиләләр андый бар. Моментлар күп, теге перетиркалар күп. Мин бит инде барыбер өйрәнгән үземнең принциплар белән, ул үзенеке принциплары белән, вот это теге перетиркалар бар. Бытовухага кирип китәбез. Теге конфетларны торасым килмәй, кычкырышабыз, акырышабыз. Инстаграмга куйганым юк, аны куйсам инде тоже миллионник блогер булыр иде бәйтәм. Куйганым гына юк, төрле хәлләр була. Шуңа күрә дуслашабыз, тормыш булгач барсы да була. Хәзер инде сез бергә бизнес белән дә шөгыльләнәсез. Менә беренче ирегез белән бит сез шулай ук бизнесларны бергә алып бардыгыз. Менә ул вакытта квартираңа калды, менә бизнес ягыннан. Аны бүлешмәдегезме? Юк, бүлешмәдек. Мин аны баш эшләмәде дип әйтәм, бүлеште, ярдәм итте. Но бөтен нәрсәне мин үзем алып бардым инде. Хәзер Айнур белән бергә эшлисез инде. Хәзер Айнур белән ул хәзер. Ул ничек менә? Аны загружаю инде мин бик каты. Моны белгән булсак кияүгә дә чыкмам. Әйләнмәгәндә булыр имәл дип. Аңарда нинди характер, менә шуны соршый миңа. Мин аңа хәзер шалтыратам икән. Әйдә киттек Башкирияга. Миңа кайтам да китәбез дип. Ул чыгып машина көтеп утыра. Ул шундый легкий нападение. Ә минем беренче ремонт түгел. Әле әйтсәң, әле ул братна ули. Анасын әйтә юк бармый. Аннан тегеле. Аннан ну короче, ул шундый рагы. Аннары миңа калсам да монда яшьтә, ул бит сездән яшьрәк, ә сездә энергия шул кадәр күп. Һәм ул мәсәлән сезнең яшьтәге кешеләр, алар гадәттә инде әкренәя баралар, барыбер ниндидер теге бер урынга эш, шуның белән тынычлап яшәргә телиләр. Ә сездә ниндидер теге ут энергиясе сәнгә куярга да белмисез, һәм монда теге яшьрәк кеше бәлки нәкъ сезгә туры да киләдер. Вот ул яктан теге легкий на подъем, әйтәм иштеге эләгешеп калабыз инде, конфликтлар да була, шуны утырып сөйләшәбез инде. Хәзер инде без киләсе локациябызга күчәбез һәм сөйләшүебезне шунда дәвам итәбез. Безнең соңгы ноктабыз бу элек сез укыган уку йорты иде, гуманитар институт булып чыга инде бу, әйме? Бу Татар дәүләт гуманитар институты иде. Шестай урамы 3А. Шестай урамы 3А адресы буенча кайчандыр Россиянең иң борынгы университетларының берсе, Татар дәүләт гуманитар педагогика университеты урнашкан була. ПЕД университетының башлангычы 1876 елда Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан соң ачылган Казан укытучылар институты. Институтның исеме берничә тапкыр үзгәрә. 2011 елдан башлап ул Казан Идел буе федераль университетының бер өлеше булып тора. Бүгенге көндә Шестай урамы 3А адресы буенча әлеге урында балалар бакчасы үз эшен алып бара. Шушы институтны бетереп чыктым мин заманында. Бик озак эзләдек әлеге урынны. Чөнки үзгәреп беткән дип берничә тапкыр әйләндек. Без моны шул микән, шул түгел микән дип хәзер инде монда менә балалар бакчасы. Һәм әлеге институт сезнең өчен кайчандыр зур хыял иде. Әйе. Һәм нәкъ менә аны тәмамлау ничендер аны тәмамлап сезнең өчен зур максат, зур хыял иде. Һәм хәтта менә әлеге трагедия булгач та, сез коляскага утыргач та барыбер менә күп тапкыр сөйләгәнегез бар, институтны гына тәмамлыйсы килә иде дип. Авылда үскәндә, әби белән үскәндә әйтәләр инде гел, менә хәерче баласы, кая керәсең син, кемгә кирәк син, атаң-анаң юк, ярар барыбер шул фирмада эшлисең, эшлә фирмаңда, барыбер кайтып әнә шөгендереңне эшлә дип авылда көлә торганнар иде. Шул вакытны үземә максат итеп куйдым. Авылга кайтып укытучы булачакмын дип. Ул минем шуңа күрә бик зур хыял иде. Беренче елны бит мин кирә алмадым, училищега биргәм. Ул менә мин аны һаман үтә берим, үзебезнең авиастроительный районда Побежимовда иде ул. Икенче елны шушында менә подготовительный курсларга йөреп мин кирип киттем, Худайның рәхмәте. И әлбәттә инде мин коляскада утыргач та аны 1 грамм да ташласлык ним ташласым килмәде. Ул диплом минем өчен бик зур иде инде. Шул хәтлем менә иногда хәзердә төшләремә керә, һаман экзамен бирә алмаган икән дип нәрсә дип мин тиргә батып уянып китәм.
Менә ул минем шул хәтлем күңелемдә калган. Мин әлдә горурланып әйтәләм. Татар теле укытучысы, гарәп теле, төрек теле дип. Ул вакытта бит әле сез больницада килеш, зачет экзаменнарны да бирәсез. Әйе. Әлдә бик каты рәхмәтлемен. Ул вакытны Эльвира Альбертовна иде безнең декан. Ул миңа үзе килде больницка. Шул как раз әлдә бая шул акча җыеп китерделәр инде менә сиңа ни булыр дип, әз генә булса да помощь булыр дип. Мин аннан сорадым инде, мәйтәм, Эльвира Альбертовна, мин мәйтәм институтны ташысын килмәй. Мин бер ятам да таң киләм. Сезгә мәйтәм укырга уйламыйм бит инде коляска. Алар да белгәннәрдер, миңа әйтмәгәннәрдер инде. Мәйтәм, менә бер айдан соң булса, мин киләм, мине ташлатмагыз инде, мәйтәм, институтны. Шуннан ул әйтте, Миләүшә, давай булай итәбез, стипендияң югалмасын өчен дә, мин стипендия әйбәт укалып укый идем, как круглый сирота бара идем мин анда. И ул миңа әйтә, давай свободный посещение ясыйбыз. Ну, менә шулай калдырабыз ди. Шундый закон чыгарды инде, ул ничек шулай иттереп инде белмим. Ул булган микән инде, ул бәлки шулай миңа ни дип микән инде. И шулай итеп, свободный посещениене ясап, и миңа лекциялар, ну, сиңа укырга кирәк була, по-любому ди. Лекцияларны кызлар китерәләр иде. Шулай ксерекс ясап, миңа китерәләр иде. Сессия вакыты җитте, мине выписывать иттеләр 30 декабрьдә. Мин әле ул вакытны 1 минутта утырып тора алмыйм. 1 минутта. Килем киттек сессия сдавать итәргә. Бер танышымны сорадым, мине күтәреп кертәсең әле шушы институтка, монда күтәреп кертергә кирәк бит инде. Мине күтәреп керттеләр бер нигә? Аудиторияга инде. Шулай итеп, ул вакытны мин инде где-то, наверное, бер 40 кило калган, бик ябыгым. Чәчләр почти лысыйга кырылган, анда больницада ятып инде. Әле ул вакытны пролеженнар, аркалар, анда бөтен җир перевязкада, теге барам бөтен җирдән ни яга, гно яга. Шулай итеп килдем зачет бирергә. И утырттылар урындыкка. Күздән утлар оча ул. Менә әлдә хәтеремдә позвоночник, менә позвоночник, и ул как будто бүрәнә, и шунда иголкалар казаган. Менә ятканда да гел шулай ди, утырганда шул чәнчәгенә инде утырып. И шул зачетны дөресен әйтәм, автомат куйдылар инде. Автомат куйдылар. Бөтенесендә алар минем кыяфәтемнән дә курыкканнардыр инде. Мин калдырып пылтыр утырам, аппак. Бит инде алар инде теге бик күрсәтергә тырышмадылар. Ну, йөзләреннән күрергә була иде, что мин инде кыяфәттә инде. Килде дә миңа деканат әйтә инде, Миләүшә ди, анда ди бик ни бар ди. Бик усал укытучы. Аның аркасында бу институттан күп кызлар төшеп калдылар, даже егетләр. Морфологиядан бирәләрсең микән ди, әзерләнде инде. Тырышырбыз дидем инде. Шулай итеп мин аның бик кат әзерләндем инде. Экзаменга киттек инде, опять-таки икенче водитель табып инде, шулай кемдер күтәреп кертә, хәтеренә түгел, килгән һәрбер кеше белән шулай кем күтәрелә, шул сорыйм инде. Күтәреп кертәләр, утырталар, шуна хәзер анда бит инде керәсең, билет аласың. Мине сразу кертеп утыртып куйдылар инде. Шулай итеп и кызлар кереп утырдылар, билетлар алдылар да, әйдә утыр, кил ди, билетыңны ал ди. Мен шуннан икенче Миләүшә инде әйтә инде, ул ди йөри алмый ди. Ничек йөри алмый ди. Нәрсә, син бөтенләй укырга йөрмәдең, что мәктәм юк. Шуна алды да бу билетны китереп, нитте инде, бирде дә Миләүшә миңа китереп куйды инде, ыргытты инде. Ох, мәктәм булды бу хана. Бетте бу институт дидем инде. Шуннан алдым билетны, карыйм, эш сорау бит инде. Беренче, икенчесен яхшы беләм инде. Өченче практика. А минем практика юк, как раз бит инде 4нче курс ул практика бара бит инде. Анда реально менә балалар белән мөнәсәбәт, шул тема. А мин аны белмим. Миндә практика юк. Беренчесен яздым, икенчесен яздым. Шуннан бөтенсен тыңлайып чыктым инде. Анда теге сораулар бирә, аларның сорауларга ответ итәсем килә. Я беләм инде, шул хатлы кат әзерләндем. Шулай итеп, бу минем яныма килеп утырды инде, күзлекле ул. Булай торып карыйдыр, шундый усал итеп, шуна килеп утырды каршыма. Әйдә сөйләдем инде. Күчеремен дигәнем, шпаргалкалар яздым. Күчереп булмады. Какой карап кына торра миңа күземә. Мен какой анда күчерү? Шулай итеп, беренчесен сөйләдем. Сораулар бирде, виз җавап бирдем. Икенчесенә күчтек. Виз җавап бирдем инде шуна. Мәктәп өченче практика мәктәп мин белмим. Мәктәп мыш практика рәвешендә мәктәп рефератымны алырсыз дим инде шуннан бу карата ярар ансы ди практикаң ди. Нәрсә ди хәлләрең ди инде бу миннән инде. Нәрсә булды соң ди менә шундый хәл мәйтәм. Шулай позвоночник сындырдым, больницада ятам бит мәйтәм мин. Бу инде карап торды да. И шуннан миннән әлдә хәтеремдә ул укырга кергәндә ул мине батырган иде. Миннән әйтәм, хәтерегездәме, сез мине укырганда кергәндә батырган идегез дим. Мин шуны хәтерләйм, син бик каты йомык кызыйм бит ди. Шуннан булай торып карый тагын инде, уф, йөрәгем ярлап әйтәм, бу мине хәзер нишләтер икән ди инде. Итеге калтыр киләм, үзе сөйләшә башлагач инде тәнгә җыл киреп китте инде. Мәйтәм, аһа, әзрәк өмет бар. Шулай да өметләнәм бит инде, мәйтәм, эшлегенә куйса да ярый. Мәйтәм, аякка басам, Алла бирсә, мәйтәм, укытучы булам, мәйтәм, барсын да эшлим дим инде. Авылга кайтам дим, сөйлим инде планнарны бу карап торды да. Аягыңа да басарсың, укытучы да булырсың, синнән бар да булачак ди. Дүртле ди бу миңа.
Шунда. Мен инде какой дүртледә көтмәдем бит инде. Миңа инде какой. Мин сиңа бишледә куяр идем. Практикам булмагач, ти, молодец әзерләнгәнсең ди. Ну, калганнарын инде бирдек, все нормально. Инде калганнарын инде где-то булыштылар, где-то может поблажка биргәннәрдер, шулай диплом защитага кызлар булыштылар. Но минем группадан кызлар да бик ярдәм иттеләр, молодцы. Укытучылар да мин бик рәхмәтлемен бу институтка дигән кебек инде менә укытучыларга барысына миңа рәхмәтлемен. Барыбер менә бу уку йортына керү башта, аннары аны тәмамлау менә шул ниндидер теге мин барыбер булдыра аламмыны дигән сүз булгандыр инде. Һәм сез бит бүгенге көндә дә шундый. Әйе. Максатлар куясыз һәм менә икенче ноктабызда да әйттем, ниндидер максат бар икән сездә. Сез аңа барыбер ирешәчәксез. Ә менә хәзер инде сезнең тормышыгыз, гаиләгез бар, кызыгыз бар, ирегез бар, сезнең бизнесларыгыз бар. Теге ниндидер финанс ягыннан да сез яхшы статуста. Аннары сез блогер, сезне кеше таный, кеше белә. Менә ниндидер яңа максат бармы? Бүгенге көндә беләсеңме, андый яңа максатым да юк минем. Минем бүгенге көндә хәзер тынычлап яшисем килә. Да, мин теге бер генә урында торырга яратмыйм. Бизнесларны мин алыштырып кына торам. Ул миңа һәр вакытта нәрсәдә булса кызыклы. И мин аны ирешәләм микән ул бизнесны булдыралам микән дигән минем һаман максат бара. Менә тотынам эшләп карыйм мин аны, да килеп чыга. Менә хәзер бүгенге көндә беләсеңме максат дигәннән бер курс үткәрәсем килә хәзер. Менә именно шулай җыеп, менә бүгенге көндә бик күп кешеләр менә вообще гомумән 80% бизнес ачарга куркалар. Ничек итеп тормышта үз-үзләрен таба алмыйлар да. Идея башында йөри. Бүгенге көндә Алла бирсә, менә продюсерлар белән нитеп сөйләшеп, как раз шушы моментны алып барам. Сез инде үзегезне димәк остаз буларак күрәсез. Әйе, мин менә шушы ни буенча барасым килә. Бер караштан бит инде шул укытучы булып чыга. Да, инде, әйе, так просто гына диплом бирелмәгән. Тормыш фәлсәфәгез нәрсәдә? Девизыгыз. Кайбер кешеләр ник тудым көненә яшиләр бит инде. Син үзеңне, эй, Аллага шөкер, тордым бит әле, менә яңа көн әле дип, менә шушыны девиз итеп куям мин. Һәм менә бәлки безне шулай ук коляскадагы кешеләр карыйдыр. Яисә менә хәзер авыр ниндидер теге сәламәтлек ягыннан авыр очракта калганнар. Менә аларга нинди киңәш бирер идегез? Аларга әйтер идем, бүгенге көндә шундый тормышта бик күп возможностьлар. Хәзер телефоннар кулда, бөтен нәрсә кулда. Хәзер любой әйберне эшләп була. Коляскада утырам дип, кешегә салынып утырга кирәкми. Шуңа күрә инвалидлар даже аяктагыларны теге уздырып яши алалар. Һәм бүген менә теге ялган турында да ниндидер менә шул теге дөресен әйтмәгән моментлар турында да сөйләдек. Менә минем әдәбият укытучысы бар иде. Һәм ул безгә гел әйтәдер: "Не существует белой зависти и не существует лжи во благо" дип. Ложь во благо дигән әйбер бармы? Бар дип уйлыйм инде. Әйе, дөрес, бар дип уйлыйм. Бар дип уйлыйм. Һәм менә сез үзегездә бүген сөйләдегез менә шул балага узу, һәм менә теге дөресен, трагедияның дөрес вакыйгаларын сөйләмәү турында. Менә бу очракта менә сезнеңчә менә мондый ялганга яисә әйтеп бетермәүгә барырга мөмкин. Мәсәлән, тормыш шулай таләп итә икән. Әлбәттә, тормыш таләп итә икән, барасың. Әгәр дә менә шул вакытны мин узмасам, балага узмасам, ул бүген көндә мин бер үзем булган булыр идем. Менә миңа әйттеләр детдомнан алырга кирәк дип. Мин кеше баласын үстерә алмас идем. Менә белмим, мин бәлки алай булмас, но белмим. Вот, если ул әгәр дә шулай кирәк икән, әлбәттә, нишләтәсең инде? Берничә тип булмый, ялганга да барасың. Вот, ялганга да барасың, берничә тип булмый. Но мин үкенмим. Теге бүген көндә менә ул ялган белән бардым бит. Бүген көндә бит менә әле Алия әтисен ярата, әтисе бәхетле, мин бәхетле. Ул ялган күпме кешене бәхетле итте. Күрәсеңме син аны икенче яктан әйләндереп карасак? Димәк, безнең бүләгебезне без качырабыз. Безнең артыбызда 367-нче балалар бакчасы, каршыбызда монда балалар площадкасы, һәм менә артыбызда агачлар, менә шул агачлар астына бүләгебезне качырачакбыз.
Миләүшә апа, рәхмәт сезгә бик зур әлеге әңгәмә өчен. Кайбер кеше белән менә бер генә тапкыр очрашу әз була диләр. Журналистлар арасында менә ничә ел узгач, 1-2 ел узгандыр. Менә безгә тагын бер очрашып, сөйләшергә насыйп булды һәм моның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, Талия, шулай итеп чакырганың өчен. Бик күңелле әңгәмә. Бер урында тормыйсыз, һаман теге развиваетесь, молодцы. Бик зур рәхмәт чакырганыңа.